Гаилә бюджеты кем кулында булырга тиешсең? Бу гади сорауга гади генә җавап булырга мөмкинме? Ни өчен күп кенә гаиләләрдә нәкъ шушы мәсьәлә ызгыш талаш чыганагына үрелә? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Шушындай тема алырга булдык. Бу һәр гаиләгә кагыла торган тема. Менә моңа төгәл генә җавап әйтеп була микән? Гаилә бюджеты кем кулында булырга тиеш? Гаилә бюджеты дигәннән минем иң башта шул сүзне әйтәсе килә. Гаиләнең бюджеты бар микән аның? Менә без Искәндәр белән сөйләшеп тордык. Шуннан да аның бюджеты бар микән? Менә безгә телевизордан күрсәтеп торалар бер кәрзин. Шунда фәлән кадәр сыр булырга тиеш, йомырка булырга тиеш, фәлән кадәр ипи булырга тиеш, фәлән кадәр грамм фәлән яшелчә булырга тиеш, дигәнме? Менә бу кәрзинне кем тутырды микән халык өчен? Бу бик хурлык. Менә әйтик, мәсәлән, менә минем өчен кемдер име кәрзин тутырып куйган. Мин фәлән кадәр сыр ашарга тиеш, йомырка ашарга тиеш, әйме? Ә мин ашсы килми, мәсәлән, йомырка. Мин сырда ашсы килми. Кем минем кәрзинне тутыра? Әйме? Бу бит Ленинград балакасында без яшәмибез. Фәлән кадәр грамм, фәлән кадәр менә монда кәрзин ясап куярга. Бу мине кимсетү дип саныйм. Китерегез миңа ул кешене, мин ул кешенең күзенә карыйсы килә. Һәм мин аның йөзенә төкерәсе килә. Ни өчен минем нәрсә мин ашарга тиеш? Ничек мин аштан үлмәскә тиеш дип минем өчен кәрзин ясарга тиеш. Гаилә бюджеты дигәндә Заһид абый без шушы кәрзинне генә күз алдына алабыз икән. Менә хәзер гаилә бюджеты. Димәк, гаилә бюджеты кем кулында булырга тиеш? Гаилә бюджеты әлбәттә, әгәр ул бюджет булса, ул я ир кулында, я хатын кызы кулында, кайда ничек була инде, ләкин гаилә ул нидер, әйтик, мәсәлән, дача сатып алам, яхшы машина, яхшы ипотека сатып алам дигән, алар колаклары белән кредитка чумачаклар. Һәм алар бетәчәкләр. Монда бюджет дигән нәрсә турында уйламыйлар. Монда Зиннур Хөснәр әйтмешли, таң атада кич була. Кич җиттеме, Аллага шөкер исән калдык. Таң аттымы, Аллага шөкер исән калдык, әйме? Гаилә менә шушы кәрзин турында уйлый. Менә монда минем күпме сыр ашарга тиеш, күпме йомырка ашарга. Менә мин уйлыйм, гаилә бюджеты турында бүген сүз юк. Мәсәлән, Марк Макаровның менә кызы Америкага китте. Менә монда Америкага китте. Ул диңгез буенда, әнә матбугат турында язып диңгез буенда йорт сатып алган. Менә ул бюджет турында сөйләшә ала, гаилә бюджеты турында, әйме? Әгәр дә ул менә монда калган булса, ул монда абзарда сатып ала алмас иде. 15-20 меңгә. Юк, монсы беләсең, монсы дөрес тема, әйме, ләкин монсы безнең икенчерәк темага кирип китәбездер дип уйлыйм. Монсы гомумән алганда гаилә бюджеты дигәндә менә син нәрсә проблема бу. Шуннан да менә Гөлназ, синең өчен гаилә бюджеты ул нәрсә һәм кем кулында? Мин алайтта кистереп кенә әйтә алмыйм, бюджет хатын-кыз кулында булырга тиеш, бюджет ир-ат кулында булырга тиеш дип. Минем фикеремчә, бюджет гаиләдә реаль фикер йөрткән, үзенең бухгалтерлык сыйфатларына ия булган, ягъни саный алган, анализлый алган реаль кешедә булырга тиеш. Ягъни синдә? Юк, безнең гаиләдә, ул безнең минем иремдә. Минем ирем бөтен бюджетны бүлә, безнең акча ул уртак акча, ягъни мин үземнең эшләгән акчамны, ирем үзенең эшләгән акчасын, безнең минеке дип торыш юк. Без апкайтабыз, уртак бер бюджетка салабыз аны, һәм гаилә бюджеты барлыкка килә, һәм аннан соң мин калганын берничек тә контрольдә тотмыйм. Ә ничек Гөлназ күп кешеләр әйтә бит, минем акча, менә иремнең акча, безнең күмәк акча диючеләр дә бар. Мин Гөлназның сүзен куәтләп, син әйтәсең бит инде, менә саный белергә кирәк, кем саный белә шуның кулында. Менә бу саный белүне өйрәтергә кирәк балага кичкенәдән. Бала синең эшләп тапкан акчаңны, өйгә күпме акча кайта, бөтенесен дә күрергә тиеш. Менә мине бөтенесен дә күрергә тиеш дип уйлыйм мин. Чөнки ни өчен дигәндә, менә мин 5 яшьтә минем әти үлде. Без әни белән икәү тырыша шәл бәйләдек. Бөтен акча менә безнең минем абыйда күрә иде аны, братишка да күрә иде. Ул акча безнең шул бер өемдә тора иде. Мин ул акчаны күреп үстем, мин акчадан куркып үсмәдем. Балалар акчадан куркып үсәргә тиеш түгелләр. Сезнең хезмәт белән тәрбия дә барган, өстәвенә шуның сез аның малында күргәнсез, менә шуның кадәр акча җыйдык, кызым, менә шуның кадәр акча булды хәзер. Менә бездәге балалардан бер вакытта да акчаны яшермәдек. Акча менә шушында. Алар аңа карап акчаны алып китмәделәр, сораучыз алдылар икән, менә шуның кадәр акчаны алдык диделәр. Безнең малайның 5-4 классларда уже кошелеге бар иде.
Әле ул ир-атларның күбесендә булмый каршылык дигән акча бакчасы. Без әле балаларга күчкәнче Рүзилә ханым белән әйтеп китеп, менә бу тәрбияви мәсьәләне чынлап та бу гаиләдән гаиләгә күчә, чөнки безнең гаиләдә дә бар иде шкафта бер урын. Без ул урынны беләдек, сейф дип аталадыр. Анда әни алып кайтып куядыр, әти алып кайтып куядыр, һәм әйтәләр, балалар акча монда. Менә әйдәгез акчаны саныйбыз. Бу әйбергә алабызмы, юкмы? Әйдәгез барыбыз да киңәшләшәбез. Һәм безгә уйлыйдык Айсылу белән сеңлем белән. Ярым без дә шунда алып кайтып куябыз дип. Теге башка сиңә һәм менә шундай бер барлыкка гаилә банкы димәксез. Әйе, безнең гаиләдә дә менә бу әниләрдән күргәч, үзеңдә дә Искәндәр, син гомумән шундый сәясәт белән килешәсеңме гаиләдә? Гаилә бюджеты дигәч теге бер кызык әйбер инде ул, әйме бюджет дигәч, ничектер сәеррәк яңгырый ул гаилә бюджеты. Ниндидер зур әйбер шикелле. Минем өчен гаилә бюджеты дигәч, минем шкафтагы түбәтәй, үземнең менә теге гаеткә бара торган түбәтәем күз алдына килә. Чөнки мин акчаны алып кайтам да, шул түбәтәйгә ыргытам да, шуннан кемгә кирәк, шуннан үзе ала шуннан, шул җирдән. Әйме, әле аның карточка. Балалармы соңгылар сездәме? Нирә эшләп алалар? Аны сорыйсы юк, ни миңа хатын әйтә, теге әтисе түбәтәй бушады ди. Хәзер бит шундый начар як бар, бюджет, түбәтәй бушады дигән әйбер, бу бюджет сайыкты дигәнне аңлата булып чыга инде. Менә бүген аңладым, әйе. Нигә? Чөнки хәзер бөтен акча бит карточкада. Идә бәрбер төре акча булырга тиеш. Әйтик, балалар мәсәлән анда дөрес фикер, балалар кичкенәдән акчаны күреп үлчәргә тиешләр. Шул түбәтәйдән мин мәсәлән әйтәм балаларга, так, балалар мәгъзәле алыгыз, кибеткә кереп үзенә кирәкле әйберне бала ала белергә тиеш. Керәләр, менә минем 7 яшьлек улым Арыслан инде хәзер үзенә кирәк чупы-чупысын ала, ул кеше белән аралаша белә, шоколадын сатып ала, яме мороженое сатып ала. Шуңа күрә бу аның инде. Без сезнең фикергезне аңладык. Менә сез килешәсезме, Зөлфия апа, гомумән шундый рәвештәге тәрбия белән? Гөлназның фикере белән дә, Рүзиләнең фикере белән дә бик килешәм, чөнки менә минем әни белән әти 66 ел бергә гомер кичерделәр. Менә мин кичкенәдән күреп үстем, әтинең һәр вакытта акчаны алып кайтып әнигә биргәнен. Һәм безнең һәр вакытта гаилә бюджеты безнең әни кулында булды. Һәр вакытта безнең өйдә бер вакытта тавыш табылмады, кычкырыш табылмады, акырыш табылмады. Һәр вакытта балалар белән бергә 5 бала үстек без. Без бергә утырышып киңәшләшәдек. Менә без һәр вакытта әни белән әтидән үрнәк алдык. Безнең әти эчмәде дә, тәмәке дә тартмады. Минем 2 абыем да шулай ук менә бүгенге көндә һәр берсе үз гаиләләре белән инде 40 елдан артык яшиләр. Менә шулай булгач, мин үрнәкне үземнең гаиләмнән күреп үстем. Менә Рүзиләнең сүзен куәтләп, шуны әйтәсем килә. Без бала дип карарга тиеш түгел без балаларга. Бала ул һәрбер бала үзе шәхес. Һәм бала, менә без артистларның бигрәк тә менә балалар, без үзебез читтә йөрибез. Балалар кала. Ничек бала акчасыз яшәргә тиеш? Чөнки менә Рүзилә дөрес әйтә, кичкенәдән үк бала акчаның нәрсә икәнен белеп үсәргә тиеш, күрергә тиеш гаилә бюджетында. Акча шулай бит. Акча тизгенә булмый, акчаны кагаздан да ясап булмый. Акча бик авыр килгәндә, безнең ничек арып кайтканны да төнне кайтып кергәннәрне йокламыйча шушылай белеп. Балалар һәр вакытта акчаның бәясен белергә тиешләр. Менә Илдар әфәнде, гомумән балаларны кичкенәдән шушылай акча белән дуслаштыру ни дәрәҗәдә дөрес? Дөрес, әйе. Ничә яшьтән башланырга тиеш, һәм ничек аңлатырга кирәк аңа? Куркка да әверелмәсен өчен. Бала аңлаганча. Әйтергә кирәк аны. Бер 3 яшьләрдән башлап, аның аңлаганча сөйләсәң була. Акча күктән төшми. Шуңа күрә бала каян акчаның килгәне, ничек итеп аны тотарга дигәнен белергә тиеш. Психологик яктан карасак, гаилә бюджеты бар. Гаилә бюджеты ул шундый модель. Шундый мәкаль бар, юрганыңа карап аягыңны суз дигән. Шуңа күрә мен шул бюджет турында инде ул. Төрле гаиләләрнең төрле бюджетлары бар. Ул бюджет кемнең кулында булганы мөһим түгел. Ләкин бюджетның ничек алып барганы ир белән хатын үзара килешкән буенча, килешү принципы буенча алып барган. Шуның инде принцип буенча килешәләр икән. Тик Франциядә, әйдәгез әле видеоязманы карабыз. Исәнмесез, сезгә кичкенә генә видео Франциядән гаилә бюджеты турында. Гаилә бюджеты монда уртак.
ирдә хатында өлеш кертә. Безнең гаилә бюджетына туры килгәндә, безнекедә уртак кулланабыз, кемгә ни хәтле кирәк икәнен алай контролировать итмибез. Син шул хәтле түләдең, мин хәтле түләдем дип, кемнең нәрсә аласы килә, шуны аңлабыз. Һәм зур әйберләр ала калганда, конечно, киңәшләшәбез иптәшем белән. Аның булса Франция. Biz niye to'xtag'iz, ne için biz budjet turunda сөйләшкәндә, гаилә бюджет турында, biz niye Францияга бара? Францияны карагыз, һәм безнең дәүләтне карагыз. Французлар ничек яшиләр, һәм без ничек яшибез? Без начар яшибез менә, Захит абый. Без Франциядә эшсезләр 600-700 евро алалар. Тапкырлап карагыз шуны. 70 сумга. Захит абый, менә шундый фикер яши бит әле. Гомумән хатын-кызлар акчага җиңелрәк карый дигән шундый фикер. Менә бюджет дигәннәр, скарымра безне телевизор карап утыралар. Авыл кешеләре. Менә мин карап утырам, монда җыен байлар җыелган. Кайталар да акчаны түбәтәгә салалар име? Әнә балам барып ал, теләсәң. Мәсәлән, байлар авылда ярлыларда бик күп. Авылда шаккатып утыралар булар име? Булар бюджет турында сөйләр. Хәзерге вакытта авылда бюджет әбиләр кулында. Ирле хатынлы әниләренең яисә бабаларының пенсияларына яшәп яталар. Казанда бик күп кешеләрне беләм мин, име? Бюджет әйтерсең лә без шуның кадәр зур акчалар алып яшибез икән, име? Кайтабыз түбәтәгә салабыз. Улам бар, балакайларым, алыгыз, теләсә машина алыгызмы, ниме? Алай түгел. Бюджет турында сөйләшер өчен безнең әле башта бюджет булырга кирәк. Хәзер авылларда бюджет анда әби кулында, чөнки ул пенсия, аның пенсиясенә яши гаилә димме? Бу яктан без сезне белән килешәбез. Чынлап да акчаны әби бүлеп бирә монда. Менә алайса халыкны кызыктырмагыз алай булгач акча. Кызыктырмыйбыз без. Түбәтәгә салабыз анда. Гаилә бюджеты ул нәрсәсен? Әлеге сорауга җавапны без рекламадан соң ишетербез. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыруы бүген без гаилә бюджеты хакында сөйләшәбез. Искәндәрнең түбәтәгә салам дигән сүзе, Искәндәр акчаны күп эшлим дигән сүз түгел, Захит әфәнде. Мин тотмыйм акчаны, хатын тота һәм балалар хуҗа дигән сүз. Мин алып кына эшләүче кеше генә дигән сүз. Мин шулай аңладым. Әйе, ул бит Мин монда Искәндәргә булмады. Искәндәрне хөрмәт итәм, ялгышы буларак та, журналист буларак та. Аннан ни өчен булай карыйбыз? Әйе, чынлап та бүген авыл җирендә без именно әби бабайларныкы икәнен, әби бабайлар пенсиясенә яшәгәнен беләбез. Өйдә пенсионер булган кеше авыл җирендә бәхетле. Аңсын аңлыйбыз. Әмма монда да бит әле кытырту фәлән түгел. Юрганыңа карап аягыңны сузасың дигән әйбер име? Әйдәгез булай килешик алайса. Менә мин име язам, каядыр чабам. Мин иртә белән чыгып киткәндә балалар йоклап кала. Мин төнлә кайтканда минем балалар уже йоклый, әйеме? Минем бала кайчаннан бирле улым менә әйдә инде мине аквапаркка алып барып кайтты име? Минем вакытым юк име? Менә мин шулай иттереп чапканнан соң мин шәхси эшмәкәр. Мине көненә 7 тапкыр тикшерәләр ашуым килмәгәй. Атнага 8 тапкыр тикшерәләр мине, әйеме? Төрле оешмалар, әйеме? Ни өчен минем түбәтәем тулы булмаска тиеш, шуның хәтле эшләгәннән соң. Бу өлешендә онытма. Или анда әнә аларның чыгып шабулары. Шуңа күрә, Мәхмүди, син давай безне, бөтенебезне бер нигә салып куйма, әйеме? Һәркем әҗрен ала эшләгәненә күрә, әйе, авыл кешесе яхшы эшли. Сүздә юк, әйеме? Күп эшли, сүздә юк. Әмма бүген күп эшләгән кешеләр бар эшли алмый торганнары. Күп эшләгән кешеләр авыл җирендә дә икешәр катлы йортлар салалар. Бүгенге көндә икешәр машина тора, тракторлар тизлешеп тора. Шуңа күрә Илдар әфәнде, бәлки аңлатып китерсез, гаилә бюджеты дигәндә безнең бәлки тамашачыларыбыз да аңламый торадыр. Гаилә бюджеты ул нәрсә? Гаилә бюджеты ул гаиләгә ай сайын керә торган акча һәм гаилә то, что тратит семья. Ире һәм хатыны тарафынан алып кайтылган күмәк акча шулай бит. Шулай. Һәм нинди процентта алар анда салырга тиеш? Моның турында сөйләшербез. Дин күзлегеннән ничә икән, шуны белгәннән соң. Әйдәгез. Гаиләдә ир кеше җитәкче. Коръәни Кәрим моны ачыктан-ачык безгә бәян итте. Шуңа күрә без җитәкче икән, инде үзебезнең гаиләнең матди ягында, тәрбияви ягында һәм бар ягында үз истебезгә алырга тиеш. Хатын-кызның эшләп тапкан малына килсәк, бу мал хатын-кызның кулында. Һәм ул аның карамагында. Шәригать аңа шундый мөмкинчелек һәм ирек биргән. Ул үзенең эшләп тапкан малын теләсә гаиләгә бирә, ягъни гаиләнең кайбер бюджетын тутыра. Әгәр дә теләмәсә һәм моңа бернинди ихтияҗ булмаса, ул үзенең малын үзенә генә яки баласына гына тотарга мөмкин.
Менә бу чынлап да дин ягыннан шулай әйе. Ләкин мин юк, дин белән килешмешем мөмкин түгел. Рамил хәзрәт белән бигрәк тә әйме. Ләкин менә мин әгәр дә хатын-кыз бит инде акча эшләп түгел, мин үземнең акчамны үземә генә тотам. Телим икән менә моны барып алам, телим икән моны ир-ат мескен сөйрәлеп анда эшли, квартплата түли, ЖКХ түли, фатир ала. Бу инде гаилә булмый, һәм мин моны кылану дип уйлыйм хатын-кыз тарафыннан. Чөнки әгәр дә ул гаилә икән, менә мин мәсәлән бүтән эшләгән акчамны мин иреме алып кайтып бирәм. Менә акча дип, ул бюджетны формалаштыра, ул үзенекен куша, минекен куша, аннан соң нәрсәдер планлаштырабыз без икәү бергә. Менә бу гаилә дип саныйм. Әгәр дә минем акча үземә генә, ир-атанда ана ир-ат заначкалар калдыра башлый нәрсәдер үзенә. Тынычлык юк, ул гаиләдә бәхет юк. Акча бит әле ул бәхет дигән сүз түгел. Акча ул ни кадәр генә күп булса да аның чыгымы да күп. Миллионерлар миллионнар төлиләр налогларын, миллионнар джиплар батыла, миллион түләргә кирәк джиплар. Ә менә гади кеше ул әз генә акчаны да тәмин табып, бәрәкәте булып яши белә. Акча әз булса да аны җиткерә белү кирәк. Җиткерә белгән кеше бар. Күп булган кешеләр дә җиткерә алмыйлар. Акчаның күзе юк диләр шуңа күрә. Зөлфия апа, менә кайбер ир-атлар фикеренчә бит хатын-кызлар акчаны күбрәк тота диючеләр бар. Менә аңа бирәсең, аңа җитми, ул тиз бетә диючеләр бар. Һәм статистик мәгълүматларга караганда, бүген илдә яшәүче гаиләләрнең 70% ир акча эшли, хатын туздыра дигән уй белән көн күрә. Белгечләр дә шуны искәрткән, соңгы 10 елда хатын-кызлар арасында тормыш иптәшенә караганда күбрәк хезмәт хакы алып эшләүчеләр дә арткан икән. Мин монда бер фикер әйтәм сезгә. Захит әфәнденең сүзе дөрес, бу инде олигархларга карый торгандыр. Гади халыкка карамый, хатын-кыз 70% берничек тә акчаны үзенә туздыра алмый. Менә монда хатын-кыз турында сүз булды, әйме? Хатын-кыз акчаны әйбәт тота, карабарак, кайсыр күбрәк тота, әйме? Менә мин сезгә алдан әйтеп куям. Психологлар, менә безнең каршыбызда хөрмәтле психолог басып тора, ул каршы килмәс. Психологиядә шундай бер бар. Әгәр дә хатын-кыз үзенең редикулин алып, карамыйча гына иннеген, киршәнен, акчасын чыгара ала икән, әйме? Димәк, бу хатыннан качырга кирәк. Димәк, бу нык планлаштырып, әйме? Яши торган, бик нык уйлый торган хатын-кыз бу. Әгәр дә хатын-кыз нык актарып, иннеген, киршәнен таба алмый, кайсын нәрсәсен югалтка, менә мондый хатынга өйләнергә кирәк. Менә бу җүнле хатын. Шулай булгач, менә яшәргә әйтеп куям. Әгәр дә сез бюджетлы, сез әйткән бюджет турында сүз бара, әйме? Бюджетлы гаилә булырга телисез икән, менә андый редикулиннан карамыйча гына бөтен нәрсәне ала торган хатыннардан качыгыз. Юк, сез туктагыз әле. Бар менә монда туктале. Монда Мәхмүди әйтте, әйме? Минем хәзер психологның фикерен әйтәсе килә, ул бит аңа сылтады. Бар бит ир-атлар, әйме? Киресенчә шундый хатынга эләгергә теләгән ир-атлар бар. Бу дөрес әйттеме Мәхмүди хәзер менә? Юк, хәзерге көннәрдә шундый гаиләләр бик күп. Анда бер генә кеше ир-ат яки кыз хатын акчасын күбрәк эшли. Шул вакытта икенче кешесе күбрәк ий эшен эшли. Анысы да булырга мөмкин. Инде противоречия нет здесь никакого. Шуңа күрә дөрес түгел дип. Гомумән, кемнең дә булса акчаны күбрәк эшләүе, ул проблемалар китереп чыгарга сәбәп булырга мөмкинме? Акчаны ирләр эшләргә тиеш. Сүздә генә безнең мулла әйтте бит. Әйтик, мәсәлән, әйме, минем хатыным миннән күбрәк акча эшли икән, әйме, бу минем ирлек горурлыгыма һичшиксез тиешәк дип уйлыйм мин, әйме. Син килешәсең моның белән? Мин булай килешәм. Юк, безнең гаиләдә минем ирем күбрәк эшли акчаны. Шуңа күрә Искәндәр кебек уйласа иде. Бездә бит ирләрнең күбесе диванда ята, телевизор карап, хатыннар акча эшли. Менә Рамил хәзрәт әйтте, бер сүз әйтте, әйме, ир кешедә булырга тиеш диде, әмма бу ир кешедә булу дигән сүз түгел. Ир кеше эшләргә тиеш. Акчаны ул табып кайтырга тиеш. Кем тота? Анысы мөһим түгел. Менә бер кызыгай бер, мин үзем акчаны бик күп тотам. Чөнки мин кайтканда эшли бәхетлегенә. Бәхетле дә кыйбат. Әйме, ә минем хатын әгәр дә берәр җиргә бара икән, ул акчаны саный, ниндидер шундый продуктлар ала, аныкы 2 тапкыр арзангарак чыга. Әгәр инде, нигә? Мин шуңа күрә хатын-кызның кулында акча булу, әле ул күпкәрәк җиткерергә дә мөмкин аны ул акчаны. Шулай, бәрәкәтле финанс министры шулай бит. Илдар әфәнде менә килешмәде. Ул кешенең холкыннан тора. Һәм хатын белән ир арасындагы булган мөнәсәбәтләреннән тора.
Демәк, бер модельгә кертеп булмый бөтенесендә, шулаймы? Юк, менә мин килешәм, менә Искәндәрләрнең гаиләләрендә шулай, әйме? Ә бездә мин мәсәлән киресенчә, мин продуктларны алып, ашамлыкларның срогы ничек икән, бу арзанрак микән, юк микән дип мин ала белмим. Мин кремдә тутырам, һәм минеке ул яртысы ташларга кирәк була, кирәкмәгән була. Мин бюджетны гомумән акча тота белмим мин. Шуңа күрә мин әйтәм, так, нәрсә алырга кирәк безгә? Безгә нәрсә эшләргә кирәк? Ничек соң аны планлаштырырга? Моның турында сөйләшербез видеоязмадан соң. Син булай ашарга пешерәсеңме иде? Ашарга әлбәттә. Акча мәсьәләсенә килгәндә, акча менә без 89 елда эшли башлаганда мәктәптә 110 сумга эшләдек үзебез. Ул вакытта акчаның безгә җитә иде. Хәзер акча бик күп, ләкин аның кадере юк дип әйтеп беләм мин. Гаиләдә акча табу безнең күбрәк инде әти өстендә. Балалар хәзер үзләре безгә булышалар. Кичкенә малайыбыз Азатка безнең әле 5 яшь әнә ул гына акча кадерен белмәскә мөмкин. Минем акча күп, әйдә алыгыз дип үзенең акчаларын күрсәтә. Раил колхозда эшли, менә үз акчасына эшләп ул аңар велосипед алдык, телефон алды. Ул синәсе колхозда булыштылар, аларда аның акчасына апалары белән менә бергә телефон алдылар. Гаиләдә акча бик мөһим роль уйнамый. Минемчә, иң беренче ул акча булсын өчен гаиләдә сәламәт, тырыш, хезмәт сөючән булып үсәргә кирәк. Балаларны да шулай үстерергә кирәк. Үзебездә сәламәт булып, үссәң генә сәламәт булсаң гына, гаиләдә акча да була, тынычлык да була, барысы да була. Уртак бюджетлы дигәндә дә монда бит төрле аңларга була. Бүтән акчаны да алып кайтып бирүчеләр, я булмаса үзенә күпмедер калдырып, ничәдер процентын алып кайтып бирүчеләр. Менә сезнең фикерегезчә, сездә ничек бара, Гөлназ? Сезнең бүтән акчаны да кайтарып бирәсең дә, шуннан аннары мин помадага, үпкә алам, фәләнгә алам дигән. Мин 100% акчаны кайтарып бирү ягында. Иремдә минем безне андый, мин заначка калдырдым, нәрсәгә аңа заначка калдырырга, әгәр дә ул шул кайткан акчасыннан алала икән 10 мең анда күбрәк һәм яисә кимрәк. Без анда кичкенә вак помада өчен, туфли өчен, нәрсә өчен алай сорап тормыйбыз. Әнә Искәндәр әйтмешли, кирәк икән миңа, мин аны барам да алам. Эррерәк әйберләрне инде сөйләшәсез. Без планлаштырабыз. Менә ничек уйлыйсың машина алганда? Ничек уйлыйсың, менә бу тунны миңа алырга кирәкме икән? Ничек уйлыйсың, менә бу балконны тезитикме икән бездә? Микән монда писец-та җитеп торыр микән? Мерседес алабызмы, Бентлиме? Җитеп торыр дисә. Бер кызык әйбер. Менә мин монда карап торам да үзебезгә бер әйбер уйлыйм. Без монда мин эшмәккәр, Мәхмүди эшмәккәр безнең тагын бөтенебездә, яме? Монда безнең 2 йылдыз басып тора, яме? Эшмәккәр 2 йылдыз. Һәм без бюджет турында сөйләшәбез, җәмәгать гаилә бюджеты турында. Без чынлап та менә Мәхмүди әйткән бер әйберне Кытбетдин белән Шәйхетдиннең бюджетын сөйләшергә тиештер мөгаен. Безнең бит бюджет әзрәк кенә югарырак башкаларга караганда, чынлап та икенче төрлерәк булып чыга бит. Шуңа күрә без монда уйлыйбыз, бюджет дигән әйбер. Ни әйтик, анда без машина алу турында фәлән. Кеше бит бүген газга ничек түлим дип сөйләшеп. Менә Искәндәр әфәнде, минем шушы сорауны менә безнең психологыбызга бирәсем килә. Ул шушы модель аерыламы акчаның күләменнән? Күп акча булганда һәм аз акча булганда, шулык балага аңлатканда да, менә акча җитмәүлекне, җитмәгәнлекне, я булмаса җиткән очракта да ничек аның бәрәкәтен белергә, бер үк модель буенча өйрәтергә кирәкме? Бюджетның берничә төре бар. Уртак бюджет булырга мөмкин, бөтенләй уртак. Бөтен акчаны ир дә, хатын да бер түбәтәйгә сала торган бюджет. Икенче модель ул, икенче төре ул өлешчә бюджет. Ир дә, хатын да өлеш кертәләр, бюджетка өлеш кертәләр. Ләкин аларның калдыралар айрым. Әйе шул. Кесәләрендә дә калдыралар. Но бик мөһиме, икесе дә бер-берсенә әйтәләр. Күпме калды монда? Күпме калды. Ул да бюджет. Ләкин ул ике бюджет. Аңлашылды, ике яклы. Ике яклы. Аннары айрым бюджетта булырга мөмкин. Ул икесенең берсенең бюджеты бар, икенчесенең дә айрым бюджеты бар. Бер психолог, Константин Зуев дигән психолог, Мәскәү психологы тикшеренү үткәргән иде. Һәм менә нәрсә ул нинди нәтиҗәләргә килде. Никахта булмаган кешеләр күбесенчә айрым бюджет тоталар. Бергә яшәсәләр дә, никахта булмаган кешеләр айрым бюджет сайлыйлар. Ләкин никахта булган кешеләр күбесе өлешчә,
яки уртак бюджет сайлыга. Менә шулай. Кеше үзгәрә. Менә Зөлфия апа, ничек уйлыйсыз, гомумән гаилә бюджетын безнең инде тапшыруыбыз тамам. Гаилә бюджетын барлыкка китергәндә, формалаштыруда нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Тапшыру башында да әйткән иманы, бер-береңә ышану. Гаилә шын гаилә булса гына, андый гаилә бюджеты була ала. Әгәр син акчаны хатының бирмичә ир җилкәсендә генә ятасың икән, хатын тегендә салоннарда бизәнеп, төзәнеп йөри икән, бу гаилә булмый. Ир җилкәсендә генә яту, ир интегеп, балалар үскәнчегенә тора да бу гаилә барбер таркала. Менә ышаныч бар дөньяда. Безнең карап утыручы тамашачыларыбызда әлеге проблема, бәлки шушы безнең тапшыруыбызны караганнан соң җиңел хәл ителер дигән теләктә. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.